2022 елда кешелек яна дәһшәтле атом коралы турында сөйләшә башлады. Атом коралын куллану реальмы? Хәзер аңлатабыз. Атом коралы дип атом төшен бүлү, яисә бүлү һәм кушу реакциясе нәтиҗәсендә барлыкка килгән биниһая энергияне зур җимергеч шартлауга әйләндергән коралны атыйлар. Гади бомба зурлыгында мондый корал тулы бер шәһәрне юк итә ала. Атом коралын ясауга юл ачкан ачышлар 19 гасыр азагында ук ясала. Конкрет гамәлләр узган гасырның 40 елларында күрелә башлый. Бу эш белән Германия, Кушма Штатлар, Совет Берлеге кебек илләр шөгыльләнә. 1942 елда Кушма Штатларда дөньядагы беренче атом реакторы эшли башлый. Шуннан соң Манхэттен проекты кысаларында атом коралы булдырыла. Дөнья тарихында атом коралы 2 тапкыр гына кулланылды. Икенче дөнья сугышы азагында Япониягә каршы сугышкан Кушма Штатлар атом бомбаларын Хирошима һәм Нагасаки шәһәрләренә ташлады. 1949 елда атом коралын Совет Берлеге дә сынады. 1952 елда атом коралына Британия, 60 елда Франция ия булды. Моннан тыш атом коралы Кытай, Һиндстан, Пакистанда бар. Төньяк Кореяда үзендә атом коралы булуын белдерә. Белгечләр Израильдә дә атом коралы бар дип саный. Израиль үзе моны танымый да, кире дә какмый. Атом коралына ия илләр арасында күп санлы килешүләр бар. Шуларның иң мөһиме атом коралын беркайчанда һөҗүм өчен кулланмау. Аны бары тик үз илеңне саклау өчен кисәтү чарасы итеп куллану турында килешү. Бу илләр шулай ук атом коралын башка илләргә таратмауны да вәгъдә итә. Украинага каршы сугыш башлаган Русия соңгы айларда үзендә атом коралы булуын еш хәтерләтә башлады. Белгечләр моны шулай аңлата. Сугышта җиңелә башлагач, Русия үзенең соңгы коралын, атом шантажын куллана. Янәсе Русия җиңелсә, ул Украинада атом коралын кулланачак. Мондый кисәтүләр дөнья җәмәгатьчелеген нык борчый. Атом коралы уенчык түгел, аны куллану ихтималы турында уйлау гына да куркыныч. Хәтта бер саналган Кытайга да Русиянең андый белдерүләре ошамый. Белгечләр атом сугышы ихтималы хәзергә зур түгел дисә дә, бер үк вакытта алар кисәтә. Атом сугышы башлана калса, аның тәэсире бар илләргә таралачак. Кешелек дөньясына зур һәм төзәтеп булмаслык зыян киләчәк. Менә шундый хәлләр.